Әссәламегаләйкүм, минем караучыларым, язылучыларым, мин сезне барыгызны да ураза башлану белән котлыйм. Тотасы уразаларыгыз кабул булсын. Тавышым юк, шуңа күрә күп сөйләмим. Гомумән, бу айда күп сөйләшмик, күп нәрсә тыңламыйк, күп уйланыйк, догалар укыйк, бер-беребезне Кадерләп, хөрмәтләп, матур гына уздырыйк шушы ураза бәйрәмен. Әссәламегаләйкүм. Валейкум ассалам. Ничек булды бүген ураза? Авыр булмадымы тотарга? Юк, авыр булмады, Аллага шөкер, чөнки мин аңарчы өч атна элек тоткан идем. Каза уразаларым бар иде. Шуңа күрә мин әзерлекле булдым. Бу әзерләнергә кирәк дип әйтәләр бит. Димәк, инде калмады Әйе. каза уразасы. Әйе. Шулай Менә дип торыйк бит, инде, иншалла. шундый кечкенә генә Ябык кына, зифа гына кыз, ә ничек көчле рухлы. Рәхмәт, Фахилә апа. Бәйрәм Тырышабыз. сизеләме? Бәйрәм Бит инде рухы. ураза керү бәйрәм. Әйе, менә мин табигатьтә дә сизәм, менә карагыз, урамда шул хәтле матур кояш чыга, әмма табигать уянып киткәндәй булган. Карлар эри башлады, яз килә үзенчә, үзенә күрә бер бәйрәм рухы, чыннан да. Ярар, рәхмәт сезгә. Бәйрәмнәрегез, уразаларыгыз котлы булсын. Амин, шулай булсын. Мөбарәк булсын. Тагын танышабыз. Әссәламегаләйкүм. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Ничек сезнең бүген беренче көн ураза? Беренче көн ураза, беренче көн ифтар, билгеле, бик э, сөенечле көтеп алган ай. Э, шуңа күрә менә һәркем э, бәхетле, матур итеп киенгәннәр, күрешәләр, аралашалар, билгеле, бик Мин күрәм, кайберсенең күзләрендә яшь тә бар. Чөнки Аллага шөкер, менә узган елны гына шундый ифтарларда матур иттереп уразаларны уздырдык, әйе, авыз ачтык. Һәм бу елда Аллага шөкер, шушы көнгә чаклы килеп җиттек. Әйе, Аллага шөкер. Сәлам галәйкүм, кызлар. Узган елны менә шушы көнне очрашкан идек, матур иттереп. Бер ел узып та киткән. Вәгаләйкүм, Фагыйлә. Рамазан мөбарәк булсын, тоткан уразаларыбыз, биргән сәдакаларыбыз, башкарган тәравихларыбыз кабул булсын. Менә туган авылымда Айсылу безне ел саен чакырып, шулай кунак итә. Иң беренче ифтарны алар башлый бит инде. Субханалла, ничек өлгерәләр. Һәм иң беренче савапны да туган авылым җыя. Менә күрәм, һәрберсенең күзләрендә шатлык нуры бөркелә. Менә шуны көтеп яшибез бит. Рамазан ае бит ул берләштерә. Әйе, ел дәвамында шуны көтеп яшибез бит очрашуларны. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт. Сине дә котлыйбыз. Бөтен, бөтен мөселман кардәшләрне изге Рамазан белән. Рамазан ае мөбарәк булсын. Беренче көн ураза тотып булдымы? Әлхәмдүлилләһ, шөкер, әйе. Бик әйбәт, бик җиңел. Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирә. Субханаллаһ. Көттегезме уразаны, көттегезме Рамазанны? Бик тә көттек. Шатланып көтеп алдык. Шөкер. Калдырмыйсызмы? Уразаны һәр елны тотасызмы? Кайчан килдегез? Калдырырга тырышмыйбыз. Җәй көне авыррак вакытта тотынган идек тотынырга. Бүгенгесе көнгә хәтле тотабыз шөкер. Сәлам галәйкүм, кызлар, таныштырыгыз әле үзегез белән. Минем исемем Альбина. Мәдинә. Ничек сезгә беренче көн ураза? Бик матур бүген. Без бик шат монда килгән өчен. Шундый күңелле. Ураза бәйрәме мөбарәк булсын. Мин бүген э, тота алмадым. Мәдинә бүген тотты. Алла бирса, э, Кабул булсын. Көтеп алдыгызмы менә бүгенге көнне? Бүгенге көнне көтеп алдык. Ураза бит инде ул ураза тоту, Рамазан ае ул безнең өчен изге ай. Һәр елның үзенең изге ае бар, ә бу иң дә изгесе. Чөнки безнең мөселманнарыбыз, үзебезнең халкыбыз теге барлык халыкларны яратырга өнди, ярдәм итергә өнди. Бу ураза аенда, Рамазан аенда без ярдәм итергә, булышырга, барыберебезне сакларга тиешбез. Шуңа күрә котлыйм, исәнлек, саулык, бәхет, шатлык телим. Мондый вакыйгаларга бик зур бәһа бирәм, чөнки күңелебезне, рухыбызны чистарта торган мондый очрашуларда беркем дә тискәре яки начар уйлар уйламый, гел матурлык, яхшылык турында, игелек турында гына уйлыйлар. Әмма Рамазан ае шушы рухыбызны чистарту күзлегеннән, җәмгыятьне савыктыру күзлегеннән мин аның әһәмиятен бик югары бәялим. Валикум ассалам, рахматуллахи ва бәрәкәтү. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, хан кордашларым, милләттәшләр. Барыгызны чын күңелдән сәламлим. Аеруча безнең сәйкәмле хатын кызларыбызны. Карагыз әле, ничек матур монда. Сез Мәскәүдән килдегез бит, әйме? Мин килдем Мәскәүдән түгел. Мин Казаннан киттем Мәскәүгә для того, чтобы вернуться к вам. У нас в Москве тоже так же проходит. Такая же хорошая энергетика, столько же ну, людей. Но у нас более многонациональная проходит. У нас проходит шатер, который мы делаем около 30 лет. Тоже так же собирается. Но чем отличается вот этот стол, например, той энергетикой, где Радик, хозяин вот этого заведения, показывает всем, насколько насыщенный и вкусный татарский стол. Сәлам алейкум. Рәхмәтуллаһи ва бәрәкәтүһ. Вә галәйкүм әссәлам. Күрәм сезнең балалар да килгән икән беренче ифтарга. Казан балалар филармония ансамбле. Һәм инде без бүген Алла бирсә сезне үз мөнәҗәтләребез белән сөендерербез. Иншалла, күргән насыйп булсын бәйрәм белән кызлар. Ramazan Şerif mübarek olsun. Aylarının sultanı deyip de aytilar Türkiye'de. Allah'ın ayı bu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazari Ramazan Ramazan ayından sağ bula күрегез ди, поосторож ди, Ramazan белән ди. Чөнки ул Аллаһның ае ди. 11 ай буена ашыйсыз, эчәсез, киленәсез ди. Пәйгамбәр алейһиссәлам бу айда гына булса да саграк булып ураза тотып үткәрегез. Чөнки бу ай 11 ай буена җыйган гөнаһларның бөтенесен түгеп бетерә, түгеп бетерә генә түгел, яндыра, теге мусорны яндырган шикелле. Әле яндырып та шәһәрне чистартып бетерә алмыйбыз тирәләрендә. Яңадан җил сызганып эшләгәч инде. Бу бәйрәм, олы бәйрәм. Берәүләр ишәрләр икән мескеннәр дип, кызганып карый торган булса, бу аебызга шатлык, сөенеч белән киләбез. Чөнки тормышыбыз мул, бәрәкәтле. Бигрәк тә Татарстанда, Башкортстанда иманлы әһелләр яшәгән төштә. Нефте дә чыга, газы да чыга, яңгыр да җава, кары да җава. Ма яфаль Аллаһу би'азабикум ла ин шәкәртүм вә амәнтүм дип Аллаһ Тәгалә. Нигә газаплап утырыйм мин сезне? Иманлы булсагыз, Аллаһ кушканча яшәгез ди. Яшибез. Бүген тынычлык да килде. Кыямәт булмады. Сугыш чукмарлары маташкан булса да, үзләре көткә утырдылар. Трампы да тракторда утырып тора. Бу көннәрдә генә Олы президентыбыз Владимир Владимирович белән күрештек тә, сөйләштек тә. Сигез шартны Америка кабул итте. Все, сүнде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән иде, Бәни Исраил 71-гә бүленде. Христианнар 72-гә, минем өммәтем 73-кә бүленер. Бөтенесе җәһәннәмгә керер. Тик бер котылучы фиркаи наҗия генә котылыр. Ул фиркаи наҗия кем соң дигән вакытта, котылучы төркем кем дигән вакытта, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, мин һәм сахабәләрем бу тоткан юлда. Коръән белән Пәйгамбәр алейһиссәламнең сөннәте белән гамәл итүчеләр диде Расул Әкрам саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шәһр Рамадан аллази унзила фихил Куръан һудан линнаси ва байинатин минал һуда. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان Я Рабби, шушында догага кул күтәреп амин дип утыручыларыбыздан һәм дә ки, Я Рабби, шул безнең җирлекләрдән дога өмет иткән әрвахларыбызның, җир йөзенә килеп киткән җәмигъ мөэмин мөселман кардәшләребезнең, мөэмин мөселман кардәшләребез арасыннан булган әти-әни, әби-баба, ир-кыз туганнарыбызның, уң як күрше, сул як күрше, кайнана-кайнаталарыбызның, Я Рабби, инде хәләл җефетләрнең балаларыбызның, Палестина җирләрендә һәлак булган мөэмин мөселман кардәшләребезнең, шулай ук сугыш кырларында һәлак булган мөэмин мөселман кардәшләребезнең рух шәрифләренә ирештерсәң иде. Адәм галәйһиссәламнән алып бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән җәмигъ мөэмин мөселман кардәшләребезнең рухларын шат кылып, урыннарын җәннәтне кыл, гөнаһларын гафу әйлә, аларны бездән разый кылып, үзең алардан разый булсаң. Аллаһу таптырыр. Лә иләһә илляллаһы, Гарше көрсе баскычы. Лә иләһә илляллаһы, Сөйгесез җомарт ачкычы.